Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүген татар халкының бөйек улы, герой шагыйрь Муса Җәлилнең туган көне. Аның әсәрләре кешеләрдә гуманистик тойгылар уята, матурлыкны күрергә һәм шул матурлык өчен көрәшергә чакыра. Бүгенге тапшыруда милли каһарманыбыз турында сөйләшербез. Ә кунагыбыз Муса Җәлил музей фатирының өлкән фәнни хезмәткәре Ләйсән Харрасова. Исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Исәнмесез, хәерле көннәр. Хуш килдегез, сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт. Әлбәттә инде бүгенге бәйрәм ул һәркем өчен дә зур бәйрәм. Шулай бит, без дә инде сезне ихлас күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз һәм эшләрегез гөрләп барсын дигән теләктә калабыз. Рәхмәт, шулай булсын. Һәм әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Ул әлбәттә инде безнең шагыйребез турында булыр. Игътибар экранга. Муса Җәлил. Бу исемне телгә алуга күз алдына ниндидер гадәттән тыш кеше килеп баса. Ул ялкынлы шигырьләр язган шагыйрь дә, илнең азатлыгы өчен көрәшкән курку белмәс яугир дә, үлемне ирләрчә каршылаган каһарман да. Муса Җәлил халкыбызның батыр улы ул. Бүген бөек шагыйребез мирасын Татарстанның милли музее, Муса Җәлил музей фатиры һәм аның хезмәткәрләре кадерләп саклый. Ел сайын муабит дәфтәрләрен шагыйрьнең туган көнендә киң җәмәгатьчелеккә күрсәтү күркәм бер традициягә үрелде. Иленә һәм халкына тугрылык үрнәге саналган шәхесебезне, татарның дахи улын онытырга хакыбыз юк. Әлбәттә шулай, инде әңгәмәбезне шагыйребезнең иҗат юлының башыннан башлап җибәрбез. Шулай бит, без инде барыбыз да аның иҗаты белән танышбыз. Тик шулай да менә әлеге серле дөньяга беренче адымнары нәрсәдән башланып китте икән? Менә тарихтан беләбез бит инде, ул әлбәттә үзенең әбисенең әкиятләрен яратып тыңлаган, бәлки инде моның да йогынтысы булгандыр. Әйе, әлбәттә булгандыр, чөнки Гыйльми әби, Мусаның әбисе, ул инде әкиятләр сөйләргә яраткан. Алай гына да түгел әле, хәтта бәйтләр дә сөйләгән, Саксык бәйтен Мусага сөйләү турында истәлекләр дә бар хәтта. Бер вакытны Муса өенә кош йомыркалары алып кайткан да, әбисе аны менә шушы Саксык бәйтен сөйләп аңлаткан, кош йомыркаларына тияргә ярамый икәнен. Менә шулай бала вакыттан ук Муса инде төрле әкият легендалар тыңлап үскән. Мусаның әнисе Рәхимә апа да шулай ук шигъри җанлы кеше булган. Ул бит бәйтләр һәм мөнәҗәтләр чыгарган Рәхимә апа. Һәм аның инде безнең көннәргә кадәр килеп җиткән бер шигъре дә бар. Ул анда балаларына эндәшә. Балаларым, менә инде мин шундый авыру, сез инде еракта бер-берегезне ташламагыз дип, менә шундый шигъри юллары сакланып калган. Рәхимә апа да балаларга шулай ук үз балаларына әкият легендалар сөйләргә яраткан. Менә шушыларны тыңлап үскән бала, Оренбург далаларының һавасын сулаган малай, әлбәттә инде үзе дә шигъри җанлы булып китә һәм шигырьгә тартыла. Белгәнебезчә бит инде аның беренче шигырьләре улаларны кичкенә вакыттан ук яза башлый. 6-7 яшьләрендә инде ул кыска шигырьләр яза, рәсем ясарга да бик яраткан ул. Һәм менә шушы рәсем астында 4 юллык шигырьләр язып куя торган булган. Кызганыч, беренче шигырьләре сакланмаган. Бу инде шулай да балалар шигырьләре булгандыр. Әлбәттә шулай, әйе, җиңелчә. Менә аларның сакланып калмавы шулай ук кызганыч, әйе, бик аяныч. Ә инде менә Муса Җәлилнең беренче матбугатта басылып чыккан шигыре, ул бик күпләргә таныш шигырь бит. Ул бәхет шигыре. Әйе. Һәм белүемчә инде әлеге шигырьне ул 13 яшендә язган булган, шулай бит. Бу инде бик тирән эчтәлекле шигырь. Менә 13 яшьлек баланы менә мондый шигырь язырга нәрсә этәрде микән? Әйе, ул вакытта Мусага нибары 13 яшь. Һәм шигырь бәхет дип атала. Ул бит ул шигырьдә, әгәр дә минем кулымда кызыл кылычым булса, мин Кызыл фронтка китәр идем дип яза. Ул вакытта бит илдә гражданнар сугышы бара. Оренбург шәһәре гомумән алганда Дутов гаскәрләре тарафыннан чолганышта калган була. Һәм менә шушы Төркстан фронтына китәм мин дип, кызыллар ягында көрәшергә китәм мин дип 13 яшьлек малай шундый шигырь яза. Һәм хәтта ул шушы төркемгә ияреп сугышка китәргә дә әзер була. Аны яше тулмау аркасында гына шушы фронтка алмыйлар. Һәм инде менә карагыз әле, ахыр чиктә чыннан да аның үлеме сугыш белән бәйле була бит. Ничектер моны да тыйымлап язган кебек. Шулайдыр, менә аның бөтен тормышы, гомере ничектер көрәш белән бәйле. Бәхет шигыреннән башланып,
инде иң соңгы язылган шигыренә кадәр мобит дәфтәрләренә кергән шигырьләр дә бу күренә. Аннан соң без беләбез, Муса Җәлил инде ул музыкага да тартылган шулай бит. Менә беренче тапкыр музыка сәнгатенә тартылуы нәрсәдән башланып киткән? Музыка, ул бик музыкаль кеше булган. Бала вакыттан ук музыка уен коралында уйнарга өйрәнгән, аның уйнарга өйрәнгән уен коралы мандолина була. Ул үзенә мандолина сатып ала. 1910 әле азрак соңрак 34 елны ул мандолина бүген безнең музейда саклана, кадерле экспонат булып, бала вакытыннан аның инде төрле кешеләрдән алып торып шул мандолинада уйнарга өйрәнә. Менә шушы әбиләсеннән, әнисеннән күчкәндер бу. Әтиләре дә бик белемле кеше булган Мустафа абзый, үзлегеннән укырга һәм язарга өйрәнгән, рус телен дә белгән, азмы күпме. Һәм инде менә барбер гаиләдән килгәндер. Бит инде авылларда ул вакытта гомумән алганда татар көйләре яңгырап торган, һаман яңгыраган. Кайда булса җыйналсалар, аулак илләрдә җыйналсалар да җырлар җырлаганнар. Һәм Мусаның яраткан җыры, Муса Җәлилнең яраткан җыры кас канаты булган дигән мәгълүмат та бар. Әйе, менә студент елларында инде Муса татар рабфагында Казанда укыган вакытта менә мондый истәлекләр язып калдырганнар. Аның белән бергә укыган курсташлары, төркемдәшләре. Муса студент елларында нинди генә кайсы гына бүлмәгә килеп керсә дә, шунда ук музыка яңгырый, мандолина да уйный һәм үзенең шигырьләрен сөйли иде дип әйтеп калдырганнар менә. Әйтәләр бит әле шундый, ниндидер башлап җибәрә торган кеше булган дип. Дөрестән дә аның бит оештыру сәләте дә бик шундый зур булган. Аның ул үз янына бала вакытыннан ук, бала вакытында балаларны, аннары соң инде укыган елларында студентларны җыя торган булган. Татар музыкасына, татар көенә ул гашыйк кеше булган. Менә бит нинди үзенчәлекле шәхес булган шулай бит. Һәм инде соңрак татар опера һәм балет театрында эшли башлагач, ул инде ныклап торып музыка белән шөгыльләнә башлаган шулай бит. Ягъни инде җырлар яза башлаган, романслар яза башлаган һәм шунда аның Нәҗип Җиһанов белән дуслыгы башланып китә шулай бит. Беренче карашка Нәҗип Җиһанов инде ул гади кеше булып тоелса да, ләкин инде чынлыкта үз сүзле шәхес булган шулай бит. Менә дуслыклары ничек башланып киткән соң аларның? Дуслыклар, Нәҗип Җиһанов та нәкъ менә Муса Җәлил яшәгән йортта яшәгән. Аның фатиры беренче катта булган, ә Җәлилгә инде фатирны 4нче каттан бирәләр. Алар менә шушлай истәлекләрдән чыгып әйтсәк, бер-берләренә кунакка да йөришкәннәр. Кич буе хәтта менә Муса Җәлил Алтынчәч операсы өстендә эшләгән вакытта, либреттоны язган вакытта, алар кич буе сөйләшеп утыра торган булганнар. Шул опера турында сөйләшкәннәр. Дөрес, операның иң беренче варианты музыканы рус композиторы язган, Борис Асафьев дигән кеше. Ләкин ул татар музыкасыннан шактый ерак кеше булган. Һәм аның вариантын комиссия кабул итмәгән. Аннары соң инде бу эшне композитор Нәҗип Җиһановка йөкләгәннәр. Инде композитор моны җиренә җиткереп эшләгән дисәк тә бик дөрес булыр, чөнки әлеге Алтынчәч операсы авторлары Муса Җәлил, Нәҗип Җиһанов, әлеге опера безнең опера театрының алтын фондына кергән операларның берсе иде заманында. Кызганычка каршы бүген инде ул сәхнәдән төшеп калды. Операсында эшләгән вакытта мондый истәлекләр дә бар. Ниндидер кайсыдыр урыннарын үзгәртергә кирәк булган либреттоның. Муса Җәлилнең дә үзгәртәсе килмәгән. Композитор ул вакытта шунда инде бәхәсләр дә туган. Бәхәсләр дә туган. Алар шахмат уйнаганнар, шахмат уйнаган вакытта композитор Нәҗип Җиһанов махсус рәвештә Җәлилгә җиңелә торган булган. Җәлилгә җиңергә ирек биргән. Аннары соң инде Җәлил җиңеш атлыгыннан теге либреттода төзәтергә тиешле урыннарны җиңел генә төзәтеп куя торган булган. Шулай үзгәрешләр керткән. Шулай үзгәрешләр керткән. Әйе, Муса Җәлилнең шигырьләренә күп кенә киләр язылган бит. Бу турыда да инде безнең тамашачыларыбыз да беләдер. Аның шигырьләре менә шушындый йөгерек. Кигә салырга, музыкага салырга үзләре үк сорап торалар. Бүгенге көндә дә әлеге шигырьләр, җырлар әлбәттә инде яңгырый, дулкыннар, дулкыннар, синең карашларың, сагыну кебек җырларны әйтеп китү дә әйе, бу инде бөтен тамашачыларыбызга бу җырлар таныш әлбәттә. Җәлил бит әле тагын мандолинада гына уйнамаган, пианинода да уйнарга өйрәнгән, үзлегеннән өйрәнгән. Ул шул заманда татар һәм рус композиторлары белән дустана мөнәсәбәттә дә торган, пианино сатып алырга хыялланган үзенә, ләкин кызганычка каршы инде өлгерә алмый кала.
Менә оннан соң сугышка киткәндә, олар инде Нәҗип Җиһанов белән билбаулары белән алышканнар икән, шулай бит. Бу инде йола буенча эшләнгән дип аңладым. Имештер, менә шулай эшләгән вакытта тизрәк кайту мөмкинлеге зуррак булган. Менә бу билбау бүгенге көндә саклана микән? Бу билбау Җәлилнең билендә йөргән кайышы бүгенге көндә бик кадерле экспонат булып безнең музейбездә саклана. Экспозициягә куелган, ул музейга килгән һәрбер кеше бу экспонатны карый ала. Без аның тарихы турында да сөйлибез. Тарихын инде сез кыскача гына әйтеп иттегез. Менә Муса Җәлилгә сугышка китергә повестка килгәннән соң, алар төнге Казан урамнары буенча композитор Нәҗип Җиһанов белән сөйләшеп йөриләр. Әлбәттә, инде сугыш турында сөйләшәләр, әдәбиятыбыз турында сөйләшәләр. Таң алдыннан инде аерылышырга вакыт җитә. Менә шул вакытта Җәлил бабаларыбызның бу йоласын исенә төшерә. Бабаларыбыз ерак юлга чыгып киткән вакытта билбаулары белән алыша торган булганнар. Бу инде үзенә күрә кире әйләнеп кайтуга ниндидер бер этәргеч булган. Менә шушыны искә төшереп, бу инде үзенә күрә бер шундый ышану булгандыр, ышану булган, һәм шуны искә төшереп инде Муса Җәлил белән Нәҗип Җиһанов билбаулары белән алышалар. Соңыннан инде музей ачылган вакытта, экспонатлар җыйган вакытта композитор бу билбауны безнең музейга тапшыра. Шундай матур итеп, рәхәт итеп, кызыклы итеп сөйлисез, чыннан да бик рәхәт тыңлау сезне. Менә бу урында тукталып, тагын бер сюжетка карап китик әле, ярыймы? Игътибар экранга. Муса Җәлил диюгә күз алдына шагыйрьнең моабит дәфтәрләре килеп баса. Хәтердән исә аның батырлыгы уза. Һәр елны 15 февраль җитер алдыннан без инде тарихчылар, музей хезмәткәрләре аерым дулкынлану хисе кичерәбез. Чөнки бу безнең бөтен халкыбызны данлаган бөек шагыйрь, бөек каһарман героебызның туган көне җитә. Һәм аның һәр елны туган көненә багышлап безнең музейда шундый зур чара үтә. Аның моабит дәфтәрләренең оригиналлары халыкка киң даирәдә шулай күрсәтелә. Бу оригинал дәфтәрләрне күргәндә һәр кемнең күзләренә яшь тула, искиткеч шундый кичерешләр була безнең күңелләрдә. Милли музей хезмәткәрләре җиткергәнчә Җәлил иҗатын өйрәнү әлегәчә дәвам итә. Архивлардан яңа материаллар табыла, документлар күтәрелә, яңа фактлар ачыклана. Бу шагыйрьнең васыятын үтәүнең бер өлеше. Моабит дәфтәрләренең бер битендә үзенең васыятын язып калдырган. Шушы дәфтәрне кулына алып укыган кеше аны акка күчерергә һәм дә халкыма алып кайтып бирергә, тапшырырга, андагы күргәннәрне, аларның язган шигырьләрен халык белергә тиеш. Менә шушындый аның васыяты була. Шуннан да бүгенгесе көндә шагыйрьнең васыяты үтәлә. Шигырьләре һаман яңгырый, шәхесе дә онытылмый. Раднида күрәм бер бала звонокка үрелә. Буе җитми, аптырагач, карап уйлана. Шуннан да моабит дәфтәрләре ул инде Җәлил шигъриятенең иң югары ноктасы. Менә шулай да аның тагын бер дәфтәре булган дип әйтәләр. Менә кайберәүләр инде аны югалып калган диләр, кайберәүләр бар тик ул киң җәмгыятьчелеккә чыкмаган дип әйтәләр, киң җәмәгатьчелеккә. Менә бу турыда нәрсә дип әйтерсез? Дөрестән дә, беләсезме, менә 1946 елны рус разведчигы Горшковка 9 дәфтәр блокнот тапшырыла. Бу дәфтәр блокнотларны әсирлеккә эләккән төрмәдә утырган кешеләр язган була. Аларның блокнотлары ул. Анда шигырьләр язылганмы, я булмаса хатлар язылганмы, бу турыда билгесез, әйтүе авыр. Ләкин шул 9 дәфтәр блокнотта Мәскәүгә кадәр кайтып җиткән дигән мәгълүмат бар. Алар инде махсус органнарга килеп эләгә. Чөнки бит инде әсирлектән әйләнеп кайткан дәфтәр блокнотлар, журналда, хәтта махсус журналда мондый язу да сакланган. Алар дөрестән дә 46 елны 9 дәфтәр блокнот кайтып җиткән дигән. Алар арасында кимендә берсе Муса Җәлил блокноты булган дигән фараз бар. Ләкин кызганычка каршы бүгенге көнгә кадәр әлеге блокнотларның язмышын ачыклап бетергәнебез юк. Моның өстендә инде эстабар язучыларыбыз да, Җәлилнең эзләре буенча йөргән язучыларыбыз да эзләнеп карадылар, эшләп карадылар, ләкин кызганычка каршы юк. Без инде өмет белән яшибез, барыбер алар кайчанда булса, бәлки инде киң җәмәгатьчелеккә килеп тә ирешерләр дип. Кимендә берсе Җәлилнеке булырга тиеш.
Шулай да менә ничектер беләсе киләме? Беләсе килә, нинди шигырьләр икән анда, нәрсәләр язылган икән анда. Бит безгә кайтып җиткән дәфтәрләрнең, мабит дәфтәрләрендә язылган иң соңгы шигырь 44-нче елның 1 гыйнвар датасы белән билгеләнгән. Ondan соң бит әле алар төрмәдә утыралар, мабит төрмәсендә утыралар, әле суд, алар өстеннән суд 44-нче елның февраль аенда гына була. Ә җәза бөтерләре инде белгәнегезчә 25 августта. Димәк, әле вакыт бар. Димәк, ул барбер язгандыр. Өмет белән яшибез. Менә аннан соң тагын шундый бер мәгълүмат бар. Имештер, ул сугышка барганда илһам артыннан барган дигән. Безне язар өчен ниндидер яңа мәгълүмат эзләгән дигән сүзләр ишетелгәли. Бу дөрес фикерләрме? Беләсезме, аны кем ничек әйтәдер, бәлки кемдер алай дип тә уйларга мөмкин, кемдер башкача да уйларга мөмкин. Җәлил ул сугышка кадәр бик күп яза. Ул бит сугышка кадәр 10 шигырь җыентыгы бастырып чыгарырга өлгерә. Димәк, аның темасы, язу өчен темасы булган дигән сүз, әйеме? Җирлек тә булган дигән сүз. Дөрес, инде Казанга күченеп кайтканнан соң 39 елның башында Муса Җәлил гаиләсе белән Казанга күченеп кайта. Анда бит ул төрле югары дәрәҗәле эшләрдә эшли. Иҗатка вакыты азрак та калгандыр. Ләкин барбер ул елларда да ул яза, иҗат итә. Һәм инде сугышка китү, ул бит шул заман кешесе. Ул комсомол була. Ул коммунист була. Бу шул совет заманына, совет чорына тулысы белән ышанган кеше була. Әлбәттә, инде башка кешеләр, башка иратлар сугышка чыгып киткән вакытта Җәлил генә алардан аерылып кала алмый. Аның бронь була, мөмкинчелеге була илдә калырга, ләкин ул мөмкинчелектән баш тарта. Аның мондый юллары бар, бәлки шул юлларны укып кемнеңдә булса, менә сез әйткән, кемдә дә булса сез әйткән фикер туадыр. Ул булай дип яза. Башка ир-атлар сугышка китеп, мин монда калсам, мин ничек итеп Бик Ватан сугышы турында илебезне якларга дигән шигырьләр языймсың дип. Менә шулай итеп яза ул бер шигырендә, бер хатында дөресрәге. Күрәсезме, ничек итеп шундый шигырьләр языймсың? Үзем монда, ә башкалар сугышта. Ул үзен дә нәкъ менә алар арасында күрә. Әйе. Инде менә бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, без инде гадәттә бөек шәхесләребезне аларның туган көннәрендә искә алабыз. Менә шулай да башка көннәрдә аларга игътибар бармы? Игътибар юк дип әйтмәс идем. Чөнки Муса Җәлил, Габдулла Тукай, алар бит инде татарның, халык телендә татарның танылган бөек шагыйрьләре. Ләкин менә туган көн вакытларында игътибар аеруча да арта дип әйтсәк дөресрәк булыр. Әлбәттә, журналистлар тарафыннан да, әлбәттә инде мәктәп укучылары тарафыннан да, укытучылар тарафыннан да игътибар арта. Чөнки бит инде мәктәп программасы буенча Җәлилнең иҗаты менә шушы февраль аена якынрак өйрәнелә. Шуңа инде бу мәктәп программасы буенча өйрәнгәндә шагыйрьнең музей фатирына килеп, ул яшәгән бүлмәләрне карап китсәләр, балаларның ныграк исендә кала. Ул шигырьләрен дә алар ныграк аңлыйлар. Һәм шуңа күрә инде безнең музейга бу көннәрдә февраль аенда килүчеләр күп. Әйтәбез бит әле, февраль ае Җәлил ае, апрель ае Тукай ае дип әйтәләр хәтта. Бу чыннан да шулай. Безгә игътибар, Җәлилгә игътибар аз дип әйтеп булмый. Бүгенге көндә Җәлилнең китаплары Татарстан китап нәшриятында да бастырыла. Хәтта Татарстаннан читтә дә, менә мәсәлән, Ижевскида безнең кичкенә генә сувенир басма чыгаралар, мабит дәфтәрләре. Ул менә шулай зур кешенең учына сыйып бетә торган гына китап, әйме анда мабит дәфтәрләре язылган, бастырылган. Һәм инде Оренбург өлкәсе дә шулай ук Муса Җәлилнең мабит дәфтәрләрен хәтта 4 телдә бастырып чыгарды. Бу бик саллы китап. Дөрес, Муса Җәлилнең шушы шигырьләре инде мабит дәфтәрләре гомумән алганда, алар татар һәм рус телләрендә бер китап булып чыкканы бар иде. Татар һәм украин телендә басылып чыкканы бар иде, рус һәм инглиз телендә тәрҗемәдә басылып чыкканы бар иде. Ә бу 4 телдә. Татар телендә, рус телендә, инглиз һәм немец телләрендә бастырылып чыгарылган. Менә сезнең алдыгызда да бер китап ята, шулай бит. Тамашачыларыбызга да күрсәтеп үтик. Менә бу китапны, бу шулай ук саллы китап, бу мабит дәфтәрләренең факсимил басмасы. Бу инде мондый типтагы 3нче басма. Шуңа тамашачылар аны бик тиз алып бетерәләр, безгә килгән кунаклар да игътибар итәләр. Нәрсәсе белән уникальсың бу басма? Монда мабит дәфтәрләренең һәр бер бите күрсәтелгән.
Бу биттә нәрсәләр язылган, бүгенге хәрефләр белән татар телендә язылган һәм инде шигырьләрнең рус теленә тәрҗемәсе китапның ахырында бирелгән. Менә Җәлилнең моабит дәфтәрләрен сюжетта әйтеп киттеләр бит әле. Алар махсус сейфта сакланалар, елга бер генә тапкыр күрсәтеләләр. Ачып карарга мөмкинчелек юк. Ә менә бу китапны кулына төшергән кеше Җәлилнең моабит дәфтәрләренең һәрбер битен ачып карый ала. Шагыйрь нинди кагазга язган, кул язмасы нинди булган, нәрсә белән язган. Хәтта һәрбер ноктасына үтеренә кадәр игътибар итә ала. Шигырьләр бик матур китап бит. Әйе. Кызыксынган кешегә. Кызыксынган кешегә әйе. Татарстан китап нәшрияты басмасы бу. Инде Милли музей белән берлектә менә шушындый басма Аллага шөкер 3нче тапкыр дөнья күрде. Менә шундый матур итеп сөйләдегез. Ни кызганыч инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Бүгенге әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Менә киләчәктә дә инде халкыбыз Муса Җәлилнең иҗаты белән кызыксынсын, музейга йөреп торсын, шулай бит. Эшләрегез гөрләп барсын иде. Бик рәхмәт сезгә. Үз чиратыбызда инде музей хезмәткәре буларак тамашачыларны Муса Җәлил музей фатирының экспозиция белән танышырга чакырабыз. Без дүшәмбедән кала һәр көнне дә эшлибез. Рәхим итегез, килегез. Әйе, бөек әдибебезнең иҗаты белән, аның тормыш юлы белән танышырга мөмкин. Шулай бит сезгә килеп. Бик зур рәхмәт, сау булышабыз. Рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.